Җәйнең иң ямьле, шул ук вакытта иң мәшәкатьле дә киеренке дә мәле. Басу кырларда урак кампаниясе башланып, иген язмышының хәлиткеч чагы. Әлеге көндә Рәзил Мусин крестьян фермерлык хуҗалыгы уңганнары да күпме көч һәм тир салып үстерелгән ашлыкны югалтуларсыз аяз көннәрдән файдаланып, вакытында җыеп алу хәстәре белән мәшгуль. Хуҗалык хезмәткәрләре алдында быел 1600 гектарда бертөкле уңышны җыеп алу бурычы тора. Без хуҗалык җирлегендә булганда, Игмәт белән Абдулла уллары арасындагы 200 гектарлы арпа басуында кызу эш кайный иде. Кыр батырлары тузан туздырып кырны иңләсә, КАМАЗ автомашиналары уңышны ындыр табакларына ташый. Биредә җәмгыятьнең директор урынбасары Рәфил Рахипов җитәкчелегендә мөһим кампания тиешле оештырылган. Һәркем үз вазифасы бурычларына җаваплы караш булдырган. Уңышны бердәм җыеп алу өчен үз өлешен кертергә тырыша. Нева эффект комбайнында комбайнчы Рәмзил Габдраупов белән аның ярдәмчесе Искәндәр Сәетгалиев, Акрыста Халил Шәрәфетдинов белән Илнар Исмәгыйлев тезмәләргә салынган арпаны суктырып бара. КАМАЗ водительләре Айдар Зәйнетдинов белән Ренат Нәбиев өзлеклеләргә юл куймыйча аны Игмәт авылында урнашкан яңа складка ташып тора. Әйтергә кирәк, уракка кергәнче әлеге басулардагы арпаны механизатор Эльвир Заһидуллин МТЗ-82 тракторына тагылган ЖВЗ 7 чапкычы белән тәүдә чабып чыккан. Инде урып җыюдан соң бушап калган басуларның җир мәйданын техник эшкәртүгә Т-150 тракторын хезмәтләндерүче Илдус Хайбрахманов белән Данис Камалетдинов җәлеп ителәчәк. Техника көйле, ягулык майлау материаллары җитәрлек, шартлар яхшы булып, хезмәткә түләү өметне аклагач, тырышып, күңел биреп эшлибез диләр басу уңганнары. Без инде үз чиратыбызда кыр батырларына эшләрендә бары тик уңышлар гына теләп калабыз. Мая газетының махсус хәбәрчесе Эльфира Нигъматуллина, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.